Hayırlı gün, hürmetli okuyucularımız. Nihayet Goyle һәм Мәктәп журналының гыйнвар ай саны дөнья күрде. Яңа елда һәркайсыбыз ниндидер могҗизалар, үзгәрешләр көтә. Шуңа күрә яңа басманы кулга алган укучылар биредәге берникадәр матур үзгәрешләрне дә сизеп алгандыр. Журналны чыгарганда сезнең кәефләрне күтәрәсе, эзләгән сорауларыгызга җавап табарга ярдәм итәсе һәм берникадәр тормышыгызга яңа төсмерләр өстәргә теләү нияте белән эшләдек. Белгәнегезчә, 2023 ел Татарстан президенты тарафыннан Милли мәдәният һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителде. Яңа елның яңа саны да Татарстанның мәдәният министры Ирада Айопова белән баш мөхәррир Сөмбел Таишеваның җитди дә һәм шул ук вакытта бик кызыклы әңгәмәсеннән башланып китә. Бу мәкаләдә җәмгыятьтәге рухи проблемалар, музыка сәнгате, милли кино, опера һәм балет театры мәсьәләләре, министрның шәхси уйланулары һәм җәмәгатьчелекне борчыган башка темаларга урын бирелә. Әйнде тәрбиянең уңышка илтүче юлларын танылган җырчы бүгенге көндә Санкт-Петербург опера театры солисты Яромир Низаметдинов турындагы язмадан укып белерсез. Журналның тышлыгында талантлы артистыбыз уйнаган Сөембикә операсыннан күренеш урын алды. Быел журналыбызда укучылар өчен кирәкле һәм кызыклы яңа рубрикаларда башлап җибәрдек. Мәсәлән, үз илемдә үз кием, мәдәни манзара битләрендә әти-әниләр, укытучылар һәм тәрбиячеләр ял көннәрендә гаилә яки сыйныф белән вакытны матур итеп үткәрү, яшь буынның рухи кыйммәтен үстерү һәм аларны милли мәдәни мирасыбызга игътибарын җәлеп итү өчен үзләренә файдалы мәгълүматлар таба алачак. Соңгы елларда милли кием чын-чынлап модага керде. Сабан туе, Нәүрүз кебек милли бәйрәмнәребездә генә түгел, һәр төрле күләмле чараларга ир-егетләрнең түбәтәй, каракүл бүрек, хатын-кызларыбызның калфак, камзул, изү, билбау, алка, чулпы кебек милли кием һәм бизәнү әйберләреннән килүен хәзер гадәти күренеш итеп кабул итәбез. Журналыбызда башланып киткән киемнәрдә халык тарихы рубрикасында республикабызда яшәүче күп төрле милләтләрнең киемнәре аша тарихын чагылдыру һәм бүгенге көндә модада этник стильне ачып бирү максатын күздә тота. Шөкер, соңгы елларда милли киемгә ил җитәкчелегенең игътибар артуы сизелә. Бу моданы Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов үзе кертеп җибәрде дисәк тә дөрес буладыр. Бу санда без бүген татар ир-егетләре арасында аеруча популяр утыртма якалы костюмнар һәм аларның килеп чыгышы турында дизайнерлар, тарихчылар һәм тегүчеләрдән шактый гына кызыклы материаллар тупладык. Журналда шулай ук укучыларыбыз яратып өлгергән остаханә, психолог киңәше, сәламәтлек рубрикалары да дәвам итәчәк. Алар янына бүгенге көндә бик популяр дөрес туклану буенча, сәламәт яшәү рәвеше буенча да киңәшләр урын алган. Бу санда нутрициолог Чулпан Мөслихова бәйрәмнәрдән соң организмны яңадан үз хәленә кайтару өчен бары тик үзе генә куллана торган үзенчәлекле ысулларны тәкъдим итә. Киттекме киттек рубрикасында сәламәтлек өчен гаять дә файдалы бушкрафт системасы һәм аны үз иткән Светлана һәм Сергей Ласковлар гаиләсе турында бәян ителә. Белгәнегезчә, без ай саен республикабыз авыл һәм шәһәрләренә барып, андагы мәгариф эшчәнлеге, кызыклы проектлар турында мәгълүматлар алып, кызыклы гаиләләр үз эшләренең осталары белән танышып, күрешеп кайтабыз. Алар турында журналыбыз битләрендә дә чагылдырабыз. Бу санда Әлмәт шәһәрендәге сәнгать мәктәбе, төрки халыкларының музыка уен кораллары күргәзмәсе һәм Әлмәт татар дәүләт драма театры артистлары Илсур һәм Резидә Хәйретдиновлар гаиләсе турында кызыклы материаллар да урын алды. Гаилә һәм мәктәп журналының сөенечле яңалыгы да бар. Бу ел Мин җырларга яратам социаль әһәмиятле проектыбыз Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм анда яшәүче халыкларның телләрен үстерү һәм саклау комиссиясе белән берлектә тормышка ашырыла башлый. Болачактан ук җыр моңнарыбыздан тәрбия алып үсәбез. Балалар бакчаларындагы музыкаль җитәкчеләр, җыр дәрес укытучылары, сәнгать мәктәпләрендәге белгечләребез өчен дә бик кирәкле ул яңа җырлар. Шушы нияттән шагыйрь һәм композиторларга балалар өчен җырлар язу үтенече белән мөрәҗәгать иттек. Алар ай саен журнал битләрендә басылып барачак. Яңа елның беренче санында игътибарыгызга композитор, пианист Миләүшә Хәйруллинаның шагыйрь Ленар Шәйх сүзләренә язган өр-яңа җырын тәкъдим итәбез. Шугалак дип аталган бу яңа кышкы шаян җырны балаларыгызга тыңлатып, бергәләп өйрәнергә мөмкин. Бу сан сезне тормыш мәшәкатьләреннән бераз арындырыр, рухи мирасыбыз һәм гаилә кыйммәтләре турында уйландырыр һәм күп сорауларыгызга җавап табарга ярдәм итәр дип ышанып калам. Хәерле сәгатьтә.